Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Бүген депутатлар шәһәр советы утырышының көнен билгеләделәр. 11 декабрда халык ышанычлылары нинди карарлар кабул итәргә әзерләнә. Машинаңны газонга куйдың икән, штраф түлә. Административ техник инспекция хезмәткәрләре рейдка чыкты. Урыннан Ләйсән Ханова. Президиум шәһәр советының 18-нче утырышын үткәрү датасын раслады. Ул 11 декабрда иртәнге сәгать 10-да узачак. Көн тәртибендә 10 мәсьәлә. Бүген депутатлар аларның һәр кайсына җентекләп тукталдылар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Иң беренче чиратта утырышта 2019-2020 елларга шәһәрнең социаль-икътисади үсеш фаразын раслаячаклар. Докладчылар белдерүенчә, сәнәгать җитештерү индексы артачак. Төбелешне шулай ук КАМАЗ алып торачак. Халыкның тормыш сыйфатын күтәрүдә алдынгы үсеш территориясы статусы да мөһим фактор булачак. Хезмәт хакы фондының фаразы предприятиеләрдә уртача айлык хезмәт хакыннан чыгып төзелгән. 2018 ел нәтиҗәләре буенча Чаллы халкының уртача гомер озынлыгы артты, 75 ел тәшкил итә. Бу республика буенча тулаем алганда 2 елга артыграк. Тагын бер мөһим социаль проектларның берсе мәгариф учрежденияларын ремонтлау һәм төзү. Наил Мәһдиев моңа аерым игътибар юнәлтте. Российская Федерация начинает финансировать проект, связанный со строительством детских садов. У нас на следующий год должно появиться 6 новых детских садов. Там доля республики, большая часть доля республики и чуть меньшая доля Российской Федерации. 2019 елда социаль чыгымнар күләме буенча иң эре бүлек булып мәгариф өлкәсе калачак. В бюджете города на 2019 год на дошкольное образование предусмотрено 2 миллиарда 531 миллион рублей, общее образование 2 миллиарда 972 миллиона рублей, дополнительное образование 830 миллионов рублей. Юл хуҗалыгын финанслау күләме 341 миллион сум тәшкил итәчәк. Сүз уңаеннан 2018 елда башкарылган юлларны капиталь ремонтлау авария очракларын 30%-ка киметергә ярдәм итте. Моннан тыш 2019 елда шәһәр 4 миллиард сумга якын салым җыярга планлаштыра. Бюджетның фаразланган керем өлеше 8 миллиард 6 миллион сум тәшкил итә. Буларның барысында һәм башка мәсьәләләрне 11 декабрда шәһәр советы утырышында расларга кирәк булачак. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яршаллы яман шишкә каршы 6-нчы поликлиника онкология диспансеры белән берлектә әлеге исемдәге акция оештыра. Табиблар беренче чиратта анда 40 яшьтән өлкәнрәк хатын-кызларны катнашырга чакыра. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, яман шиш авырулары арасында күкрәк рагы беренче урында тора. Вакытында тикшеренеп тору, авыруның башлангыч чорында диагноз куелу сәламәтлекне саклау өчен бик мөһим дип белгечләр. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Күкрәк яман шишен башлангыч чорда ачыклаганда кешене тулысынча сауыктыру мөмкинлеге зур дип исәпли табиблар. Акцияны 6-нчы поликлиника онкология диспансеры белән берлектә беренче тапкыр оештыра. Шәһәрдәшләр маммография үтәчәк һәм шунда ук табиб-онкологтан консультация алу мөмкинлеге дә тудырыла. Мы приглашаем женщин старше 40 лет, потому что эта группа именно подвержена риску заболеваний, то есть заболевание встречается именно старше 40 лет чаще. Будет проводиться рентгеновские исследования молочной железы на современном аппарате на маммографии. Он у нас цифровой, мы получили его в этом году. Быел 6-нчы поликлиникада 29 шәһәрдәшкә күкрәк яман шише диагнозы куелган. Күбесе 23 башлангыч стадияда. Бу шәһәрдәшләрнең маммография тикшерүен үз вакытында үтүе белән бәйле ди табиблар. Врачи всех специальностей должны взяться за руки и своевременно обследовать женщин. Все, и гинекологи, и терапевты, и хирурги, и все остальные узкие специалисты, все должны вовремя смотреть женщин и вовремя направлять их на маммографию раз в год, на ультразвуковое исследование, если есть необходимость, раньше. Акция 8 һәм 15 декабрь көннәренә планлаштырылган. Кабул итү иртәнге 8-дә башланып, кичке 4-кә кадәр дәвам итәчәк. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Республика СПИД үзәге оештырган конкурста катнашучылар сәламәт яшәү рәвеше белән кызыксынуларын раслады. Исегезгә төшерәм, 1 декабрда бөтен дөньяда СПИДка каршы көрәш көне билгеләп үтелде. Гасыр афаты нәрсә ул һәм киләчәккә хат бәйгесендә катнашучылар аны ни рәвешле сурәтли. Казанда иң яхшы фотосурәт һәм видео номинацияләрендә җиңүчеләрне бүләкләделәр. В последние 10 лет количество ВИЧ-инфицированных женщин в республике удвоилось. Белгечләр әйтүенчә, авыруны кисәтү чараларының иң мөһиме үз тормышына игътибарлы булу. Киләчәккә хат конкурсы проблемага битараф булмаучыларны берләштерде. Решили с нашей группой принять участие в этом конкурсе «Послание в будущее». То есть ребята, конечно, очень вдохновились, да, как-то вот очень так все
дружно собрались. Барлығы 11 тарих Нұрлаттан ижат коллективі видеороликлар арасында жеңуші деп танылды. Бұл видео герои нақ башқалар шикілі балаларын мәктепке азата ішке йөри. Ең мұхимі аның тұрмышқа болған мөнәсәбәте. Это человек, ведущий здоровый образ жизни, у которого полноценная семья, у которого есть работа, карьера. То есть этот человек, ведущий здоровый образ жизни, он успешен. ВИЧ инфекциясын кисәтүдә дә нәкъ менә әңгәмәләр сәламәт тормыш рәвешенә өндәүгә багышланган акциялар мөһим дип белгечләр. У людей появляется потребность в знаниям. Вот мы именно надеясь на это объявили вот этот конкурс и как бы рады, что он состоялся, очень много интересных работ. Вот, и я думаю, в дальнейшем мы также будем это продолжать. Шәһәр тарихы музейында Совет рәссамы Константин Васильев эшләренең күргәзмәсе ачылды. 400-дән артык картина иҗат иткән шәхеснең музейда 50-гә якын эше тәкъдим ителгән. Алар арасында Маршал Жуков, Алеша Попович и Краснодевица, Северный Орел, Гибель Викинга һәм башкалар бар. Күргәзмә 28 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Скандинавия сагалары, Новгород, Киев былиналары негізленіп ясалған аның картиналары орын алған әлеге күргәзмәдә. Шулай ук инде Бөек Ватан сугышы тематикасына багышланган картиналарында күрергә мөмкин. Иртәгә 5 декабрь көнне энергетик мәдәният сарайында Россия өчен халык фронты гомум Россия иҗтимагый хәрәкәте белән берлектә без бергә исем астында хәйрия ярминкәсе уздырыла. Ярминкә кысаларында мастер-класслар, күргәзмә сату оештырылачак. Анда теләге булган һәркем физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә ярдәм итү максатыннан гомуми игелекле эшкә өлеш кертә алачак. Күргәзмә Бөтен Россия инвалидлар җәмгыятенең ярчылы бүлекчәсе үз эшчәннәренең концерт номерлары белән үрелеп барачак. 15 сәгатьтә мәдәният сарае сәхнәсендә халыкара инвалидлар көненә багышланган концерт программасы узачак. Аның кысаларында хәйрия ярминкәсеннән җыелган барлык акчалар физик мөмкинлекләре чикләнгән балаларга тапшырылачак. Бүген менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошная норка, муттон от 15 тысяч рублей. Каракуль, новое поступление дубленок. Приходите, большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 4 по 9 декабря. Стоит поторопиться. Шубный базар, Новый город, ДК КамАЗ. 7 декабря во Дворце культуры КамАЗ состоится грандиозный концерт Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан. Билеты в кассе ДК КамАЗ. Категория 0+. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 5 декабря в молодежном центре «Шатлык» с 9 до 17 часов. А вот и он! Сезон охоты на подарки Вессон. С 7 по 9 декабря скидка 25% на сладкие подарки, 30% уход для лица и тела, 50% на детские игрушки. С такими ценами дарить подарки приятнее, это точно!